Исәнмісіз, сіз тотарлар топшыруын қорыйсыз. Әлігі шығарылышта біз сізге отна деуымында тотарлар топшыруында орын алған ең қызықлы видео язмаларыны көрсетербіз. Ирак Күншығыш федераль бүлгісінде яшаушы тотарлар тұрмышы турында сөйлеу бізіне дәвам итебіз. Осы Шайхразиевнің ішлікле сәфәрі оңайынан барлық тотар іштимағы ұйышмалар бірге жиылышып, өзлерін бұршыған мәсәлләрін ортаға салып сөйлештілер. Татарстан Республикасы ердәмін, тірәгін, кеңешін тұйып ешерге тілі милеттешлері біз. Дүрістен де көп кіне мәсәлләріні хәл еткенде Қозанның тәжірибесіне тоянылар. Ирак Күншығышта яшаушы тотарларына нилер бұрши? Хабаршыбыз Лесен Вафина репортажында. Татарлар топшыруы белән қойларға ғына борсақ та, милеттәшләребезнең булдықлы болуына, эш сөйүшенлегенә сокланабыз. Ирак Күншығыш татарлары да искәрмә түгел. Олар бу очрашуны түземсезлек белән көткән. Сорау тәкъдимнәре бик күп. Қазір мұны біздің үйеклерді, Дальний Востокта, кішілерге защититься мұны кандидатскую биквавор, потому что юг нелер, диссертационный советлар. Әлгәрі біздің университетта бар еді юридический совет. Қазір юг, қазір Владивосток тағына бар. И білмейм, ну, башқа мұны Западта бар. Шының үшін менің сұрауым бар еді, нельзя ли заключить договор между университетом нашим от имени ректора университета и Казанным университетом, блин, именно по юридическим специальностям. Бигшот бисинде шундай кунаклар келе мында гана түгел, без Дальневосточное управление было шинде и Приморьеда күрешербез, күрешебез и Сахалинда күрешебез, Хабаровскида күрештік, әлхамдүлі. Айынды зұр талчок бірі татар жиышу. Проблема көпінді бұла, қойда мешітлері ең өнді. Допустим, Владивосток шахарында шынды всемирно известный енді город, город-порт Владивосток, бір мешітті ең. Но ха іш бара, Рустам Нургалиевич, өзі олып бара. Хабаровск шәһәрендә 1 миллионға яқын кіші яшай. Мұсылманнар саны бик зор. Жерлі мәшет олар үшін тор. Тездән бирдә жәмиғ мәшеті тізірге жиналар. Урын инде бүлі берілген деп хабар еттілер. Шулай ук Хабаровск шәһәрендә туризм жәйілдіріп жіберу ниеті бар. Милеттәшләребез Қозанда узучы төрле күргәзмә форумнарда да актив қатнашырға тілей. Біздің ұйышма тіге тәркетілген 6-шы майдың 15-ші жылында, біздің шуша қысқа вақыт ішінде өзі біздің музыкальный оборудование бар, өзі біздің спортивный оборудование. И сцена топсак, біз любой городта, Спасский дамы, Арсеньев дамы, Артем дамы, Находка дамы, Партизанская дамы, Тавричанка, любой регионда, Приморская крайда, Сабанты өткере олабыз. Рахатландырып, көп итеп кеше жеп. Сейчас у нас сейчас идет активный сбор денег для того, чтобы для помощи бабушкам, нашим татарам, обыстаем, потому что они сейчас болеют все многие. Вот. Сейчас собираем деньги для детей-сирот, это помощь детдомам, и собираем деньги на строительство соборных мечетей. Ну, так как у нас еще нету соборных мечетей, мы хотя бы на одну соборную мечеть вот сейчас собираем деньги. Сахалинда 6-чы буын татар яши. Аларының балалары инде, дұрыс ұнытқандары инде, өзлерінің тілдерінде, өзлерінің ғырып ғадетлерінде міне біздің ең бірінші ұйышма болды. 2006-чы жылда ұйыштырдык туган тел ұйышмасы, милли мәдени туган тел деп аталған ұйышманы. Шул ұйышма белән иң беренче сабантуйбыз булды. 2006 елда Аллага шөкер, яш муллалар, татар муллалары килеп, безнең динебезне дә күтәрделәр. Аллага шөкер, менә 2006 елда әле ул динебез дә юк иде. Безнең ыла апалар елап йөриләрде, күмәргә кеше юк иде. Менә җеназа намазы укырга кеше юк иде. Ә хәзер без
шатланып яшибез инде. Татарстаныбызда якын айды бізге. Біз Сахалинға сұрадық студентлар бізге келсіндер практикаға бізге, бізнің татар тілін, татарның тарихын үйренерге керек бізге. Әнахотқы шахарында ешәуші милеттәшлеріміз татар ауылларын көтеру ниеті білән янып яши. Аллаға шүкір, іштеріміз біздің бік көп. Әнахотқы шахары біздің татарлар бір-бірімізден бік яқшы. Дұстар білән яши, дұстар көбек яши біз, семьялар білән дұстар шабыз. Шахары бізді команда дегендей. Аллаға шүкір, кішілер бір-бірісін оңлап яши біз. Инде дегенде шәһәребездә мәчетебез бар, зиратыбыз бар, үзебезнең бүлмәләребез бар. 30-нчы елда килгән бабайларыбыз була инде, аталарыбыз була. Аларның элек татар бистәле дигән авыллар да булган. Менә шуларны дәрәк кенә күтәрү сәбәбебез бар. Инде проектлар белән эшлибез, үзебез шуларны алла бирсә, менә бу елдан, наверное, кергән шуларны проектка китәрү шатырышабыз. Рахмат Татарстанга, рахмат Татарстанның башлығына, бізді ұнатмайлар, мәне татарлар. Мәне шунды ұзақта, да, ирақта келелер, біздің біле сөйлешер, бізге ярдам етелер. Мәне зұр рахмет аларға. Үшірашу бік іштелікілі хам ұңышлы ұзды. Нендігіне сұрау болмасын, Татарстаны хәр вақыт өз тәжіребесі білен ұртақлашырға әзір. Лесин Вафина, Татарлар, Хабаровск. Халкыбыз койдағына ешесе де, өз тұрмышы, көркем ешейші білен көплерге өрнек. Міне Санкт-Петербург шәһәрендә ғымыр итуші милеттешлері бізді шундайлардан. Береде енді 20 йылдан артық татар милли мәдәни мұқтариеті үшләп келе. Шит жерде татарларыны тоныту үшін қойған хызметлері әйті бітіргісіз зур. Санкт-Петербург шәһәрі бойынша саяхаты бізіне девам етебіз. Санкт-Петербург шәһәрендә татар тарихы аңа нигез салынган көннән үк башлана. Буыннар алмашына, әммә тел, мәдәният, дин саклана. Бүген биредә 600 меңгә якын татар гомер итә дип исәпләнә. Аларны Ленинград өлкәсендә һәм Санкт-Петербург шәһәренең милли мәдәни мөхтәрияте берләштерә. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәеше татарлар тапшыруының игътибар үзәгендә. Хәзер без Санкт-Петербург шәһәренең милләтләр йортында безне биредә милли мәдәни мөхтәриятның вәкилләре белән очрашу көтә. Санкт-Петербург шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте илебездәге татар автономияләре арасында беренчеләрдән булып оешкан. Аның өчен нигезебез нык иде, чөнки татарлар электән үк бик актив булды ди милләттәшләребез. Татарская национально-культурная автономия Санкт-Петербурга занимает видное место среди других национальностей, которые проживают в нашем городе. Значит, вклад татарской национально-культурной автономии очень велик. Это от тех мероприятий, которые они участвуют в целом, которые проводятся в рамках мероприятий города Санкт-Петербурга. Всегда готовность работать с правительством города, участие в мероприятиях, которые поддерживают национальное согласие и единство. Да? Я как председатель комитета очень благодарен. Татар милли мәдәни мөхтәрияте эшчәнлеге төрледән төрле бәйрәмнәр, чаралар үткәрә, дөресрәге тел, дин тарихыбызны саклап калу һәм киләчәк буынга җиткерү өчен бар көчен куя. Күп чаралар үтте. Каюм Насири, Тадоран Шуловский, Абдулла Тукай, Гилдамна Бергажин алып, алар бізге бик ярдам итәрәл. Милләттәшләребез үз мақсатларына ирешә, алмашка актив татар яшьләре дә үсеп килә. Развиваем какие-то проекты. Последний проект наш был «Тотальная читка». Мы ориентируемся на людей от 20 лет. Мы заставляем их, предлагаем им читать интересные татарские книги. Также есть проект «Жан Дизайн», направлен на модернизацию татарской орнамента. Татар теле дәресләре, татар бию дәресләре, татар җыр дәресләре алып барыла. Шулай ук безнең сөйләм клубы ачылып китте. Планда татар тарихы клубы ачырга телибез. Татар милли мәдәни мөхтәрияте Санкт-Петербург шәһәрендә һәм Ленинград өлкәсендә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге, татар иҗтимагый оешмалары белән тыгыз элемтәдә, һәр даим кулга кул тотынып эшлиләр. Моның нәтиҗәсе бар. Татарстан Республикасы белән дә элемтәләр ныклы.
Санкт-Петербург шәһәренә килгән кунаклар өчен иң элек музей буйлап экскурсия оештырдылар. Шагыйр Россия империясының дәүләт эшлеклесе якташыбыз Гаврил Романович Державин музей йыртыда беркемне битараф калдырмады. Ишектән килеп керүгә безне Татарстан Республикасының бүләге Санкт-Петербург шәһәре татар милли мәдәни мөхтәрияте ярдәме белән Гаврил Романович Державинга куелган һәйкәл каршы алды. Әлеге музей татар милли мөхтәрияте өчен бик якын. Бүген мөхтәрият вәкилләре үз йортлары булу хыялы белән янып яши. Татар баласы, монда ул мәсәштәмдә ие бар. Ул кишләрәк була. Ул смелее, ул уверенне үзендә була. Ул бер штуганда ул вакытта килергә, может, җыларга анда. Шунысы сөендерә. Бу мәсьәлә инде шишелеш юлында. Киләчәктә татар милли мәдәни үзәктә очрашырга язсын. Роза Диятуллина, татарлар, Санкт-Петербург шәһәре. Яңа ғасыр телерадио кампаниясында шығып келуші, халқыбыз яратып қараушы жырлы ғәлі топшыруы Түбән Кама шәһәрендә 35 йыллық тарихы болған жидеген шишме әдәби музыкаль бірләшмәсендә қунақта болып қайтты. Ұшырашу мезгілләрі біздің программада. Аның бірінші кешесі біздің классик Ақсақалыбыз 1981 елінде Ақсақалыбыз Сибғат Хакимге бағышланды. Менә шулай итеп, ул инде яшьләрне таныштыру, аларны кичке уенга тарту, бер-берсе белән танышсыннар, танышсыннар, менә аның максаты шул булды. 80-нче елларда төзелеш эшләре кайнап торган Түбән Камада бер төркем татар зыялылары җирегән шишмә әдәби музыкаль берләшмә оештырып җибәрә. Беренче кичләре белән үк дан казана ул. Сибгат Хәким, Сара Садыкова, Бакый Урманчы, Наҗар Нәҗми кебек әдәбият һәм сәнгать җәүһәрләре кунак була аның сәхнәсендә. Монда күп еллар буе берләшмәдә тамашачыларны кызыклы шәхесләр, сәхнә йолдызлары белән очраштыру өчен җаваплы булган Азат Зияддиновның исемен атау да урынлы була. Ул деген вади җырлау мию генә түгел, аның максаты да шул яшьләрне бер-берсенә таныштыру, кавыштыру һәм үзебезнең милләткә хезмәт итү булды. Кашандыр бу кешеләр безнең кичке уеннар булып башланып киткән иде, менә шул вакытта яшьләр бик күп йөриләр иде. Аннан соң җиргән шишмә булгач, зур яшьтәгеләр күбрәк йөри башладылар, нишләптер яшьләр читләштерләр, бәлки без бәлки генә нәрсәләр эшләп җиткермәгәнбездер. Дөрес, заманалар үзгәрә, таләпләр дә башка. Монда күренекле кешеләр килгәннәр бит инде. Аларны күрәбез. Бер бәйрәм бит үшен. Бер шин, шинда бит генә бер бәйрәм. Ләкин менә улы зур дахи кешеләргә багышлап үткәрелгән кешеләр сирәгә иде. Шәһәр күләмендә үзебезнең республика күләмендә булган шәхесләргә кешеләр үткәрү безнең туктап тормаган иде. Менә Бүтән илгә, Россиягә, башка дөньяларга таралган шәхесләр белән очрашулар шунда килмәгән иде. Минемчә, андый эшне тагын башлап җибәрү өчен бердән бер теләк кирәк һәм ул бер предприятиенең бушка алынуы кирәк. Урыс халкында менә телевидениедә ад всей души дигән тапшыру булды. Бүтән чын күңелдән дигән сүз була инде. Менә бу да шуңа ошап тора безнең халыкны кешене чакырып, аңда сөйләшү, аның ишен ачу, халыкка җиткерү. Бу көнне тамашачы чын күңелдән халкыбызның бөек шәхесләре, иҗатчылары белән таныштырып бару өчен 35 еллык тарихы булган җиргән шәхесләр әдәби берләшмәсе бүген сезнең белән очрашуга инде 18 ел яратып барыйдыган җырлы гали тапшыруына иҗат төркемен чакырды. Иң элек җырлы гали тапшыруының барлыкка килүе хакында аның авторы һәм мөхәррире Нәҗип Бәдретдинов сүз алды. Ул бик кызык кына булды. 2000-нче елның язында телевизор карап ятканда бер игълан ишеттем. Шәймиев сөйли. Менә бит менә Татарстанда яңа канал ачабыз ди. 24 сәгать буена татарча сөйли торган татар каналы була ди. Үземнең күңелемдә йөргән хыял да бар иде. Музыкаль берәр уен татар телендә, татар җырларына нигезләнеп башлап җибәреп булмасын икән дип. Шул ниятем белән мин телевидение җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттем. Сценарийсын әзерләп алып килдем һәм инде ул бер 3-4 айда инде сәхнәгә эфирга да чыкты. Аның барышына килгәндә мин айга Петрахманов 12 ел эшләде бездә. Безнең тапшыруда. Җирле гали тапшыруының кунаклары күп булды Түбән Камада. Бер зал тулы. Тамашачылар уенда катнашып, бәлки нәкъ менә 35 ел элек булган хисләрне татып, яшьлекләрен искә алып, җырлашып утырдылар. Бузаның монда җырлы галинең 10 еллыгын да матур иттереп оештырган иде. Менә шуларның башында җыеп, туплап,
халыкка көрсөтөсү керек. Узган программаларыбызда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бүтін дүние татар конгрессы Милли Шура рейсі Уасыл Шайхразиевнің Россия түбәгілерінде ешауші милеттешлеріміз бен ұшырашулары хақында жеткіріп келдік. Ишлікли сәфәрі барышында Сибір, Урал, Ирак Күншығыш, Узек, Түньяк Күнбатыш, Идел бойы федераль округларында ешауші милеттешлеріміздің тұрмышы білен танышты. Бүгін біз сізге оның Эстерханда, Күньяк һәм Түньяк Кавказ федераль округларында ешауші татарлар білен ұшырашудан видео язма тәқдим итәрбіз. Сөз Гүлия Садыковаға. Новосибирск, Шилябе, Хабаровск, Мәскәу, Санкт-Петербург, Ульяновск һәм менә бүген Эстерхан. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бүтін дөнья татар конгрессы Милли Шура рәйсе Васил Шайхразиевнең эшлекле сәфәре губернатор администрациясы җитәкчесе белән очрашудан башланып китте. Ишрашу бик жылы башланып китте. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары үзенең әлеге өлкәгә килү максатлары белән таныштырды. Ә каршы алучы як үз чиратында бу төбәктә яшәүче милләттәшләребезнең бар җирдә актив, тырыш, хезмәт сөючән халык булуын билгеләп үтте. Татары наши астраханские очень трудолюбивые, очень дружелюбные, очень и очень красивый народ. Это на самом деле народ, который работает на земле. Самые первые помидоры. Самые первые огурцы выращивают наши татары. Очень много у нас татар, которые вносят свой вклад в развитие культуры Астраханского края, в развитие образования, науки. Ну и, конечно же, широко представлены татары и в депутатском корпусе, и среди руководства области, в частности, представитель правительства Астраханской области Расул Джамбекович Султанов, он татарин. Бүгін Астерхан өлкәсендә 70 мәңнән артық милләттәшебіз ғымыр кешірә. Жерлі дуслық татар милли мәдәни жәмғияті Астерхан өлкәсіндәгі бай татар тарихын, тілебізіні, дінібізіні, мәдәниетібізіні сақлауда бик зур іш алып бара. Бұл біздің көпкіні өлкәлер үшін, Астерхан өлкәсіндә біздің автономия жетекшісі, һәм хакимият, яки губернатор ягыннан шундай бердән булып, тотынып, эшләү халыкка зур бәхет. Монда бүтін сұрауларда жауап табыла, балалар бақшасы, мәктәп ме, сабантой ме, оқытушылар ме, Қазанға келу ме, бүтін нәрсәләр. Шуңа күрә бұл біздің күнделік тұрмыш, яшәу. Һәм монда татарлар үзләрін төп нәсіл деп хис итәләр, һәм шулай да ул шулай, һәм власть та аны шулай деп иғлан итә. Эшлекле очрашудан соң килгән кунакларга тарихи урыннар буенча экскурсия уздырылды. Габдулла Тукай, Муса Җәлил һәйкәлләренә чәчәкләр салынды. Күннең икенче өлешендә Татарстан делегациясе Дуслык Татар милли мәдәнияте җәмгыяте бинасында Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларыннан килгән татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Бер өстәл артында Адыгея, Кырым, Дагыстан, Кабардин-Балкария, Карачай-Черкесия республикалары, Краснодар крае, Эстерхан, Волгоград өлкәләрендә эшләп килүче татар оешмалары вәкилләре иде. Мы образовались в 2008 году. Основным вот идеей, поводом, да, именно почему татары пришли к такому мнению собрать именно татар в городе Армавире, самое главное была возможность показать нашу культуру. Мы провели уже традиционный первый Сабантуй в 2010 году. Помимо праздника Сабантуй у нас есть в городе библиотека национальных культур. Татарский уголок у нас там создан, то есть литература, так как на татарском языке, на русском переводе, то есть все о республике Татарстан. Татарская община существует в городе Волжский, там, где мы базируемся, достаточно долго. Вот. Но центр как таковой создан не был. Всю работу вели активисты-женщины, они собирались, ну и, как у нас принято, под чай, под перемяча, ну, сделали соответствующее мероприятие.
2015 году было принято решение, что пора работу поднять на какой-то определенный уровень. И вот мы организовали общественную организацию, зарегистрировались юридически и начали организовывать свою работу, уже выводить на соответствующий другой план. Ну, естественно, идем по принципу сабантуев, стандартных мероприятий, там, посвященных Мусе Джалилю, Габдуле Тукаю. Приехал я из города Симферополь. Наша организация создана в 2016 году. Естественно, создали 4 местных организации. Это Саки, город Евпатория, Феодосия. И вот недавно, в 2017 году, мы создали еще местную организацию города Керчи, которая у нас на сегодняшний момент очень активно работает. Начали проводить в первую очередь сабантуи. Вот в этом году хотим провести еще и конкурс Татар-Хазы. На праздники собираемся, на день города устраиваем подворья татарские, работает татарская школа, есть ансамбль татарский. Активно пытаемся привлечь молодежь. Тағын шунысына иғтибар иттік. Тотар ишмаларын ешлер житекли, куанышлы хәл. Олар фикерлі, дәртлі, идейлі. Мисал үшін туған тіл Дағыстан түбек тотар милли мәдәниеті ишмасы әлі 2 ел әлік кіне ұйышқан. Бүгін республиканың түрлі район шәхәрлерінде 4000 тотар яши. Бұл ұйышма бізні жиді бірге туплады дей Ильмира Қадырова. В этом году Алла Бирсе проводим первый всекавказский сабантуй. В этом плане наше новое руководство нам всячески помогает, оказывает поддержку. Вот. И сейчас от этой встречи, то, что сегодня здесь я присутствую, я жду тоже поддержки со стороны Конгресса. Түгерек үстел барышында хэр мәсэлэ уртаға салып халителді. Милеттештәрібіз Астырханнан Татарстанға туры рейс булдыру тәғдимі білән шықтылар. Мухачкале 2-3 ставки нужно сделать, чтобы доехать до Казани. У кого, наверное, еще такие проблемы, не все могут в Казань добраться. Шулай ук иҗтимагый оешмаларга мадди ярдәм күрсәтү, грантлар алу, аларны язу, эшләү үзенчәлекләре хакында да сөйләшүләр алып барылды. Грантларны алырга өйрәткән кеше кирәк, аны вот язарга кирәк. Вот хәзер ул эшне конгресс үзенә алгысы килә. Без инде представителләребезне җибәреп, анда үзләрен өйрәтсеннәр, ничек грантка кирәк. Грантлар көп регионда да бар, Россияда да бар, президенттікі да бар грантлар шул жәмгиятләргә. Сез бошқа ашлыйсыз, сіз милләт деп жанып йөрисез, һәм шуның өчен тырышып эшлисез, үзегез ягында актив җыясыз. Шуңа күрә сезгә барыбыз исеменнән дә бик зур рәхмәт. Алла бирса, менә шулай да тагын алда зур үрләргә менеп, татар халкы өчен, милләт өчен шулай жанып яшәргә һәм эшләргә язсын. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Әстерхан. Бүгінгі міне шулар. Келесі отнада да Татарлар топшыруын қорамы іша қалмағыз. Сау болығыз.